Hayırlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Kongres minberi деген тапшыруыбызны башлыйбыз. Тапшыруыбызда bütün dünya татар хатын-кызларының Ак Калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова катнаша. Hayırlı kün Кадрия ханым. Hayırlı gün Gülnaz, hayırlı gün cemaat. Кадрия ханым, менә безнең бүген очрашуыбыз юкка гына түгел. Менә сез шундый матур яшьләр дип әйтсәм ул дөрес тә булмас, балалар арасында бәйге оештырдыгыз. Һәм ул татар кызы, татар малае дип атала. Менә аларның узган ел эшләгән эшләрен күреп без сөендек, шатландык, куандык. Без генә түгел, алар үзләре дә шундый куанып, сөенеп бу бәйгедә катнаштылар. Әтиәниләр дә шулай ук. Менә бу бәйге быел дәвам итәчәкме? Bu beyge Gülnaz devam edecek çünkü 3 yıl ötkərdik indi hazır. Biz bunu indi Qozan şəhərində urnaşqan balalar bağçalarındağı 6 yaşlıq, 7 yaşlıq balalar bilə ötkərəb. Şuna görə biz tatar qışçığı kişiretib eytəbizin tatar malayı deyib. Həm indi mənə şuşı örnəkdə biz bütün dünya boylab tarattıq. Hazır büyük köp yerlərdə bara bu hazır bu beyge ol avullarda da, rayonlarda da, regionlarda da bara keng qulaş aldı. Çünki onun kirə ikən bütün xalq anlay. Çünki bu 6 yaşlıq, 5 yaşlıq balalar bilə biz üretib onlarını tilgə də, qırıf-qədətgə də üretib bu beygəyə kirtib jibərəbiz ikən, indi onun kiləşəgi, millətimizin kiləşəgi var degen söz. Əlbəttə, mında bizim telebizdə, mında bizim qırıf-qədətlərimizdə, jır büyülərimizdə, milli kiyimlərimizdə, milli rızıqlarımızda bu bütün barısında öz için ala. Әйе, bunun indi bizning tüp şart, eng birinci tatarşa biluvi balanın. Tatarşa səhnədə шығыш ясый алуы, ул бейімі, нәфис сөз ұстасымы, ул жырлаймы, акробатика кебек һөнәрләрен күрсәтәме. Аннан соң инде кулының һөнәр белүе. Бу безнең малайларга да кагыла, кызларыбыз да кагыла. Менә без төрле һөнәргә өйрәтәбез. Менә беренче елны бик истә калган инде безнең май канаты ясаттык, каз кавырыннан. Моны инде дөресен әйтим, әтиәниләр дә әйтте, бу инде өйрәтү дәресе балалар өчен булмады, үзебез өчен дә булды диделәр. Бу инде балалар бакчасымы диделәр, тәрбиячеләр дә нәкъ алар кебек һөнәргә өйрәнеп калдылар. Чөнки шунсы кызык, май канаты ясар өчен каз кавыры алып дигәчтен, кайбер ата яшерен батырын түгел, кайбер әниләребез безнең идән сепрә торган өлешен алып килгәннәр. Чөнки аларны белмиләр, аларны гаеп үтә булмый. Шуңа күрә менә без балалар белән хәзер инде мин мәсәлән көз көне каз кавырылары җыя башлыйм. Чөнки без моны дәвам итәбез, бу регионнарда да дәвам итә. Инде икенче елны без калфак бизәттек балаларга. 3нче елны инде изү. Менә быел без изүгә нәгә мәрҗәннәр белән изү бизәттек. Һәм аннан соң малайларыбызга менә кул кайышы һәм бил кайышы үрделәр. 3нче ел алар шыбыркы үрделәр. Аннан соң инде алар балчыктан шүлмәкләр ясап карадылар. Гомумән төрле юнәлештә һөнәрне алып барырга тырышабыз. Кызларыбызга безнең булачак татар әниләре бит инде булар милләтебез аналары, буларга инде камырдан ашарга пешерү, татар халык ашлары пешерүне безнең беренче нисбәттә куела. Аннан соң без инде бу яшьтәге балалар белән шәҗәрәләрне, бала 5тән дә ким булмаган буын шәҗәрәне белергә тиеш. Беренче елны гаҗәбрәк булып инде конгресста да әйткәннәр, ничек инде шул яшьтәге балалар белән. Ләкин Әтиәниләр дә бар бит әле. 12 буынга кадәр шул баланы өйрәтәм дип әтиән үзе дә өйрәнә. Әлбәттә. Шуның өчен шәҗәрәсенә туктала, уланы эзли, карый, архивларга баралар. Гаҗәеп күләмдә эш башкарыла. Һәм бик кирәкле эш. Һәм балалар менә безнең икенче бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездында без бит инде йомгакларын күрсәттек узган елгысын, Тинчурин театрында. 12 буынга кадәр балалар кайберсе санап күрсәтеп, бөтен хатын-кызлар ахылдап кайтып китте инде. Карагыз әле, була икән бит дип. Менә быел бик тә кирәкле тагын бер эшкә тукталып китәсе килә. Буны инде без Сәйдәш мәдәният йорты сарае белән сөйләштек. Безнең шахматка балаларны җәлеп итәсебез килә быел. Аны да куябыз без бәйге. Кызларга да, малайларга да. Кызларга да, малайларга да. Чөнки кызларыбыз да сәләтле, безнең алисәләребез каян барлыкка килгән. Менә шуңа күрә һәр баланы без билгеле көннәр белән аларны чакырачакбыз. Безнең остабыз бар Сәйдәш мәдәният сараенда. Алар безнең белән шөгыльлән, балаларыбыз белән шөгыльләнәчәк. Без инде биюгә дә шулай йөртәбез. Без инде йомгаклау ясаганчы алар белән хореографта да, вокалда да төрлесендә менә йөртергә тырышабыз. Инде камырдан эшне әти-әниләрнең үзләренә йөклибез. Чөнки дәү әниләр бар, әниләр бар.
Алар бала белән шөгыльләнү гадәткә кирип китсен дибез. Менә шу әйберләрне. Беренче елны кыз тыбый пешерсәк, икенче елны пилмән бөктердек, өченче елны быел тәкә пешердек бит инде. Кадырайсына, менә бу бит инде бу сөйләргә матур әйбет. Ләкин бу әтияне эшендә, тәрбияче эшендә бик зур хезмәт. Менә тәрбиячеләр ничектер каршы килеп маташмыйлармы? Юк, андый әйбер юк, чөнки безнең бик матур бер фал булды бит инде. Башта безнең мөдирләр дә, тәрбиячеләр дә бераз гына шикләнү әйбер бар иде. Чөнки без менә шул бөтен дөнья татар хатын-кызларының икенче съездында 10 балалар бакчасын әзерләп, шунда без бит инде 500 хатын-кызны алып бардык бүлеп. Менә шул вакытта без мөдирләр белән монда җыелып, конгресста, залда җыелып, ике атнага бер тапкыр очрашып, алар белән нәрсәләргә тукталабыз, нәрсәләр безгә кирәк, нәрсәләрне карыйбыз, милли гореф-гадәт нәрсәләргә нигезләнгән. Шунлап та бер милләтебезнең бер баганасын шушында өйрәнеп, утыртып, кире балалар бакчасында тараттык. Менә шушы вакытта мин мөдирләрнең күзләрендәге аларның ялкынны күрсәгез, безгә булар кирәк, без моны эшлибез, безгә булар кирәк дип. Менә хәзер алар рәхәтләнеп, алар инде булары беткәнче сорый башлыйлар. Икенче елга буламы? Нәрсәләр була икенче елга? Без нәрсәгә басым ясыйбыз? Нәрсәдән әзерләнә башлыйк дип. Шул кадәр теләк зур гына, бик зур теләк. Без бит әйтәм бит, менә январьдан башлыйбыз без. Һәр балалар бакчасында быел әле тагын бер әйбер. Яңалык. Менә Бала Сити безнең шәхси балалар бакчалары бар. Менә шулар миңа әйттеләр инде, узган елда катнаша алмый калдык кадәриясенә. Бу ел инде мин аларда йөреп чыктым. Хәзер 2 генә балалар бакчасы калды. Без узган ел катнаша алмый калдык, чөнки районга үткәрергә кирәк. Безгә нигезләмәдә килми дип шәхси балалар бакчасы булгач. Без хәзер булай юлаштык. Шәхси балалар бакчасында, шул Бала Ситида без үткәрәбез. Аларның залы да бар, бөтенесе бар. Сөйләшеп тә кайттык хәзер. Аларда үткәрәбез бөтен шәхси балалар бакчаларын җыеп, аннан соң без Казанга турыдан үткәрәбез. Алар районнарында катнашып тормыйлар. Без аларны бирәбез шәхси балалар бакчасына, иң сайлыйбыз да Казан турына бирәбез. Менә шушылай. Кадырайсына, бу бик кызыклы. Менә аларны карап утыру шундый рәхәт. Алар чын күңелдән эшлиләр, менә рәхәт, гомумән рәхәт. Әйдәгез, менә шушы матурлыкны без тамашачыларыбызга да күрсәтик. Узган 2020 елда узган бәйгене матур итеп фильм итеп эшләдегез. Без хәзер шуны үзебезнең караучыларга тәкъдим итик. Экранда Татар кызчыгы 2020 бәйгесе финалистлары. Абдуллина Сәйдә. Мин Абдуллина Сәйдә. Фәнис кызы буламын. Казан шәһәре Идел буе районының 379-нчы Теремкәй балалар бакчасыннанмын. Гасиятуллина Наилә. Гасиятуллина Наилә, мин Зөбәрҗәт дигән бакчадан. Мин Казан шәһәренең иң зур районнарының берсе Идел буе районының 140-нчы балалар бакчасыннан. Галиева Сәмирә. Әйтегез, Сәмирә дә патшалардан килгән исем. Туры килә ди әнием үземә яктылык чыганагын аңлата. Ул минем нәселдән килә. Шаһиева районы. Мин буламын. Шаһиева районы. Яңа Сайын районыннан. 208-нчы балалар бакчасыннан. Фәрдиева Әмирә. Мин буламын Әмирә. Фамилиям Фардиева. Раз киләди әнем исемемне. Килдем мин авет төзелешнең 366-нчы балалар бакчасыннан. Габделхаева Нурлана. Нурлан минем исемем. Таныш булыйк, әйдәгез. Биергә, җырларга оста. Кичкенә бу димәгез. Габитова Энҗе. Исемсез, мин Габитова Энҗе Рөстәм кызы. Миңа 6 яшь. Казан шәһәре Мәскәү районының 372-нче балалар бакчасына йөрим. Захарова Әдилә. Мин Әдилә Захарова. Мәскәү районының 207-нче балалар бакчасыннан. Ayağımda başmağım, nişeginde jırlamayısın, benim bik şonday şağım. Hayallarım okşiken, buzgala harken irtem, onların
балаларға. Қияларым шіркін, қозғалақ әр күн ерте, мыңдарына қушып мыңдарға мен яраттым сырларға. Иртәнгі таң нұрынан уянды ромашкалар, елмайып, хәл сұрашып, күзгә күз караштылар. Назлады жил аларны, тибрәтеп ак шукларын, таң сипте өсләренә, хуш исле саф шукларын. Шәшкәләр кәйфләнеп, жай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда ғажап, бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп, утыра ромашка кызы. Тик шуклары ак түгел, қан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, айырылмый бер-береннән. Ничек булай берүзе, ул кызылдан киенгән. Балам диеп туған тілді, үндәшә миңа кәм. Әнием дип әмкәйемә, мин туған тілді әйтәм. Дөньяда не матур ил, ул минем туган илем. Дөньяда не матур тел, ул минем туган телем. Әйдәгез күзегезне ауылда битіргән шаян бию шабата кире бибалы гәле. Шабата! Поездар килә вокзалга, поездар килә. Солдатлар төшә вагоннан, солдатлар төшә. Коршлы дуслар, туганнар, сөйкле ярлар. Шал чәчле ана баласын вокзалда көтә. Минем улымны күрмәдегезме? Сугышта бергә йөрмәдегезме? Кайда калды ул, белмәдегезме? Уздылар еллар, уздылар, кайтмады улы. Көтте дә көтте анасы хәбәр килгәнен. Мөлдерәп акты яшьләре соңгы мәртәбә ахырында әйтте сүзләрен. Минем улымны күрмәдегезме? Сугышта бергә йөрмәдегезме? Кайда калды ул, белмәдегезме? Kaşkana bajara kızarman. Anayı ayakın besinler, sandalye tugal pema yaş kullarım tema. Anayı ayakın besinler, sandalye tugal pema yaş kullarım tema. Kozanım gül bakşam, destinin bolalarım. Eni kulu gibi. Şiirleri de Kozan'ım. Güzel Kozan, batur Kozan, eyde şırlık bir gelir. Güzel Kozan, batur Kozan, since şekbіз kübeler. Нәрсә ул ватан, ул тыныч ялтан, ул булын гөлләр, елгылар, күлләр. Ул торган йортың, мәктәбең, бакчаң, бакчага илткән сукма кул ватан. Ул торган йортың, мәктәбең, бакчаң, бакчага илткән сукма кул ватан. Мен инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә конгресс җитәкчелегенә, чөнки безнең инде бүләкләрне велосипедлар бирәбез, зур бүләкләр бит инде балалар өчен. Бик зур бүләкләр. Балалар аңа менә быел бит паркта Урицкида үткәч бирәк кызык булды.
bir bala утыра, bir атана утырып йөри. Шундый кызык инде, атаналарга да сөйнеш, балаларга да сөйнеш, гомумән әзерләгән кешеләргә дә сөйнеш. Без барсына да рәхмәтле. Без балаларыбызны бергәләп карыйк, тарихи урыннарга сәяхәтләр оештырабыз бит алар белән тарихи урыннарга. Менә анда да балалар бик күбәйер алалар. Әле менә карап торам, мен хәзергә узганнарын. 1000 еллык музей хәзер юк бит инде. Анда төшергәнбез, аның экскурсия ясатканбыз, бөтенесе тарих булып кирип кала бит инде. Шуңа күрә барсына да оештыручыларга, мен катнашучыларга, ярдәм итүчеләргә бик тә рәхмәтле. Бу бәйге һәр даим дәвамлы булсын дип теләктә каласы килә. Кадерле, сезгә менә бу эшне башлап җибәргәнегез, дәвам иткәнегез өчен, алып барганыгыз өчен, идеягыз өчен чын күңелдән рәхмәт. Безнең киләчәк менә бүгенге балалар кулында. Әгәр дә алар милли рухлы үсәләр икән, без Алла бирсә тотарлыкны саклап калачакбыз. Шулай Гөлназ. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруның кунагы, бөтен дөнья татар хатын-кызлары Аккалфак оешмасының җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты Кадрия Рәис кызы Идрисова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.